Дин галиме табиб Таҗетдин Ялчыгылның тарихи истәлекләрен бүгендә барлыйлар. Шундый максат белән Зәйдә мөселман хатын-кызлары форумы оештырылды. Абыстайлар Кушъелга авылында билгеле тарихи урын Хәзрәт чишмәсендә булдылар. Авыл имамы Сөләйман хәзрәт Гарипов әтисе Мөхәммәд Хади имам язып калдырган истәлекләр белән таныштырды. Әлбәттә инде хезмәтләре бик күп. Ул турыда әйткән бетерлек түгел. Бүгенге көндә дә Ялчыл хәзрәтләре шулай авыл халкына ярдәмнәрен ташламыйлар. Хаманда ярдәм итеп торалар. Ялчыгыл нәселенең 5нче буын дәвамчысы Разилә Җиһаншина бабалары мирасын өйрәнүдәге соңгы яңалыклар белән уртаклашты. Шушы арада гына менә табылды статья төрекләр дә өйрәнеп ята икән аның иҗатын. Аның тел байлыгы көчле булган. Тел байлыгына менә күпме кеше диссертация яклады хәзер. Искитмәле кызлар ачып карасаң, ул нене Рисалә Газизә әсәрен тулы Коръән кызлар. Менә яшәү рәвешен бөтенесен шунда аңлаткан. Искитмәле сүзләре, канатлы сүзләре бик күп. Таҗетдин Ялчыгыл тормышы районыбызның 3 авылы белән бәйле. Ул 14 ел Мәлемдә яшәгән, Имәнлебашта вафат булган, ә аның балалары Кушъелгада гыйлемләшкән. Аеруча дәвамчылары Фәхретдин белән Фәйзулла хәзрәтләрнең халыкны гыйлемле итүдә зур тырышлык куюлары мәгълүм. 95 яшьлек Иклиме әби бүгенге көндә Фәйзулла хәзрәт нигезендә салынган йортта гомер кичерә. Биемем әйтеп калдырды, моңылчыз диде, мин дуга кылдым диде, хәзер син дуга кыл диде. Таҗетдин, Баһауddin, Фәхретдин, Фәйзулла бабайларга 33 ел мин дуга кылам. Ялчыгыл мирасын өйрәнүгә багышланган форум Югары Мәлем авылы мәдәният йортында дәвам итте. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.